Фирден алықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Жей Қаракөз фестивалі қолықны сүйіндірі. Кишушатта Татнефть дерби ярышы өтті. Бүгілмеде де физкультурышыларға бейрам ұйыштырдылар. Жей Қаракөз фестивалі девам ете, ұзған елларда шаралар Ознақай, Түбенкамы бүгілмеде де ұзды. Әлмәтнің нефть институты скверында ресім бойынша мастер-класс ұзды, һәм китап клубын яратушылар жиылды. Әшәхар пляжында бір кімні де битараф қалдырмаған Барт фестивалі ұзды. Барт фестивалінде «Ирония судьбы» группасы Виктор Третьяков, Григорий Гладков, Наталья Кучер, Раиса Нур, Вадим һәм Валерий Мишук, Раиль Арсланов шығыш ясады. Барт фестивалінің хедлайнерлары иле біздің от қазанған артисты Сергей Трофимов һәм Россияның халық артисты Олег Митяев болды. Концертны басып түгел, аққымға отырып қараушылар да болды. Бұл үзіне күрә жылылық, дуслық мұхиты болдыра, башқарушы белән тамашашының ихласлығын күрсәтә. Бартлар концерты ул һәр вакыт күңелгә якын очрашулар, артистлар тамашачылар белән гади сөйләшә һәм һәр чак актуаль яраткан чырларны башкара. Фестивальгә күрше шәһәрләрдән килүчеләр дә бар. Һәркем Жей Қаракөз фестивален оештырган Татнефть хәйрия фондына халык өчен үткәргән чаралар өчен рәхмәтен әйтергә ашыга. Все очень супер, нам очень понравились Барт, мы приезжаем с Лениногорска. Барысы да бик шәп, Бартлар безгә бик ошады. Біз Лениногорсктан төнгә кадәр моның өчен махсус киләбез. Барысы да бик ошый шәп, әти-әниләр, гаиләбез, балалар белән киләбез. Оештыручыларга зур рәхмәт, бик шәп чара. Спасибо большое организаторам, очень крутое мероприятие. Концерт очень понравился, спасибо организаторам, все вообще окей, в восторге. Ну, по-моему, это самое замечательное событие в городе. Третий раз. Минемчә, бу шәһәрдәге иң яхшы вакыйга 3нче тапкыр мин Бартлар фестивалендә һәм бүген минем яңа фаворитлар барлыкка килде. Ирония судьбы төркеме. Алексей Хромченко иҗатын мин күзәтә идем инде, ә монда бөтенләй яңа сыйфатта. Алексей Хромченко, я уже слежу, а тут совершенно в новом качестве. Сергей Трофимов сүзләренчә, әлбәттә ул беренче тапкыр түгел, яшьлек хатирәләре безнең шәһәр белән дә бәйле. Мне нравится этот город очень. Миңа бу шәһәр бик ошый. Ул шундый уңайлы, җылы, элекке дуслар янына килгән кебек. Хәер, минем дусларым монда инде күптән юк, барысы да китте. Шуңа да карамастан. Но, тем не менее. Кишушат ипподромында ат чабышлары сезонының төп вакыйгасы Татнефть дерби ярышы узды. Анда 12 номинациядә бүләкләр уйнатылды. Алия Байрамалова тулырак. Старт первому заезду приз Чехия Республики Татарстан и участники уносятся вслед за машиной. Део Парадайс впереди. Birinci at çabışları Tatarstan Respublikası günü oңайынан призга bağışlandı. Анда 3 яшьлек юртаклы атлар катнашты. Алар 1670 метр араны үттеләр. Монда Максим Контакт һәм аның җайдагы Геннадий Большаков җиңү яулады. Геннадий Большаков, дорогие друзья. Дерби. Вичеченовский программ сезон 2022. Рустам Набилович Мухаммадеев, заместитель генерального директора по социальному развитию Татнефть, поздравляет победителя этого напряженнейшего заезда. Шулай ук Ризатдин Фахриддин, Алла Михайловна Ползунова истәлегенә номинациялар, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре хөрмәтенә приз, Әлмәт шәһәре һәм Татарстан Республикасы халыклар дуслыгы призы, Ламборн, Татарстанның от заводлары һәм от үстерүчеләре һәм Татарстан гүзәле призлары уйнатылды. Ключевой приз это был Татнефть дерби. В этом году мы его разыграли для лошадей росистых пород 4-летнего возраста. Биредә иң кечкенә атлардан башлап өлкәннәргә кадәр барлык төр атлар сынала. Алар чиста нәселле ат, рус җайдаклары, орел, татар тукымлы атлар өчен номинациялар, көн геройлары, кечкенә понилар булды. В рамках этого мероприятия мы всегда делаем. Әлеге чара кысаларында без һәр вакыт 2 номинация ясыйбыз һәм ясаячакбыз. Бу понида керү һәм пони чабышы. Бу балалар да үзләрен сынап карау мөмкинлеге булсын. Моның ничек барганын күрү, нинди тизлек белән йөгерергә кирәклеген аңлау өчен эшләнә. Булар барысы да монда тәрбияләнә бит. Должны здесь бежать и скакать. То есть это же все воспитывается. Альберт Шейхетдинов икенче категориялы жоккей. Бер юлы 2 номинациядә җиңү яулады. Атларда бәләкәй чактан ук йөри. 2013 елдан башлап ат спорты белән профессиональ рәвештә шөгыльләнә башлый. Аның сүзләренә караганда, нәрсәгә дә булса ирешү өчен ныклап шөгыльләнергә кирәк. Летом мы просыпаемся рано утром в 5 утра.
Иртәнге 5-тә торып күнегүләр ясыйбыз. Атлар белән тренировкаларга чыгабыз. Аннары чистартабыз, ашатабыз, юабыз һәм менә безнең көн иртәнге 5-тән кичке 7-гә кадәр шулай уза. Кышын шулай ук тренировкалар уза. Сезоннан соң атлар күпмедер вакыт ял итә, аннары кире күнегүләргә керешә. После сезона какое-то время отдыхает, потом обратно начинает тренироваться. Ярышлар ат спортын популярлаштыру өчен үткәрелә. Татнефть компаниясе ярдәме белән нефть шәһәрендә ат спорты башка төрләр кебек үк актив үсеш ала. Ярышлар белән бер рәттән мастер-класслар, спорт уеннары, аквагрим һәм концерт программасы да оештырылган иде. Һәркем күңеленә хуш килгән шөгыльне сайлый алды. Оля Байрамалова, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Бүгілмәдә дә физкультурачылар көн билгеләп үттеләр. Ул профессиональ спортчыларны, тренерларны, физик культура һәм спорт өлкәсендә эшләүче барлык хезмәткәрләрне берләштерде. Энергетиклар стадионы территориясендә пляж волейболы, мини-футбол, җиңел атлетика, электрон коралдан ату буенча ярышлар узды. Спорт сөючеләр һәм профессионаллар белән безнең төшерү төркеме очрашты. Физкультурачылар дип, физик культура укытучыларын, инструкторларны, тренерларны, методистларны, балаларның һәм өлкәннәрнең физик сәләтләрен үстерүгә катнашы булган барлык кешеләрне дә атыйлар. Алар дәресләр үткәрәләр, ярышлар оештыралар, кызыклы спорт чаралары оештыралар. Шуңа күрә физкультурачылар көнен педагог спортчыларга бүләкләр тапшырудан башлап җибәрделәр. Республики Татарстан награждается заместитель директора муниципального бюджетного учреждения «Спортивная школа номер 2» Горшинин Сергей Владимирович. Физкультурачылар көне ул хәрәкәтчән, көчле, актив, үз тәнен формада тотучылар, спортны яратучылар өчен традицион бәйрәм. Шуңа күрә энергетик стадионында спорт сөючеләр дә, профессионаллар да җыелды. Биредә тренерлар сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар белән бер сафта. Я занимаюсь настольным теннисом, плаваю, бегаю, стреляю из винтовки, играю в дартс. Вообще я по профессии преподаватель физкультуры. Всю жизнь занимаюсь спортом, всем советую. Сегодня я буду стрелять из винтовки и надеюсь на результат. Физик культура өлкәннәр тормышында мөһим роль уйный. Ул рухи көч, чыдамлык тәрбияли. Физкультура ул кешеләрнең үз мөмкинлекләрен һәм сәләтләрен белергә ярдәм итә дип әйтә Скандинавия йөрешен яратучылар. Алар бөтен командалары белән Карабаштан килгәннәр. День физкультурника – это наш любимый традиционный праздник, потому что мне кажется, что этот праздник общий, потому что, слава богу, у нас сейчас в стране люди поняли, что здоровый образ жизни в приоритете. Если хочешь долго жить, счастливо жить, нужно заниматься спортом. Яшьләр дә өлкәннәрдән калышмый. Алар спартакиадаларда, ярышларда, турнирларда теләп катнашалар. ГТО нормативларын тапшыралар. Яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Мы уже 6 лет занимаемся волейболом. Нам очень нравится вид спорта. Мы с нашими девочками знакомы уже очень долго. И мы как одна семья. И мы очень любим волейбол. Волейбол дает большие успехи и радость в жизни. Спорт яшәү рәвеше һәм ул һәркемгә үрнәк. Моны физкультурачылар көненә багышланган чарада катнашучыларның барысы да исбатлады һәм күрсәтте. Алар пляж волейболы, мини-футбол, җиңел атлетика буенча ярыштылар. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе, Яңалыклар вакыты. Азнакайда физик мөмкинлекләре чикләнгән гражданнар арасында җиңел атлетика буенча Татарстан Республикасы беренчелеге һәм чемпионаты узды. Әлеге спорт ярышлары 20 яшькә кадәрге егетләр-кызлар һәм 21-50 яшьлекләр категориясендә үткәрелде. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Ярышларны үткәрүнең төп максаты җиңел атлетиканы үстерү, иң көчле спортчыларны билгеләү һәм әлбәттә инде Россия күләм ярышларда катнашу өчен командалар әзерләү. Әлеге чемпионат Азнакай җирлегендә инде 3нче тапкыр үткәрелә. Шәһәрнең юбилейный стадионында җыелган спортчыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләп, спортның әһәмиятен ассызыклады, катнашучыларга алда җиңүләр теләде. Республикабызның иң бөек ноктасы Чатыр тавы сезне башлады бүген көндә. Бүген инде ике рәттә бәйрәм, сез безгә килдегез һәм әлбәттә бу физкультурачылар көне. Мин чын күңелемнән дә барыгызны, спортсменнарны менә шушы бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Барыгызга да исәнлек саулык булсын. Программада коляскаларда төрле дистанцияларга йөгерү, озынлыкка сикерү, ядрә ыргыту да каралган. Безнең спортчылар инде белгәнегезчә хәзер инде 5 ел республикада беренче урында торабыз. Бу инде тагын бу тапкыр шикле булган дип әйтәбез инде. Кешеләр арасында инде кемнәрдер колагы ишетми, кемнәрдер
күзден начар күрә. Шуның өчен монда инде бүтән әйберләр әзер. Җиңел атлетика буенча менә колясчиклар хәтле бар, тоже мин аптырап нитеп торам, тоже горурланып. Шуның колясчиклар белән коляскалар бит инде менә шушы ничә круг узарышырга кирәк. Алар аңа әзер инде. Шуның өчен уңышлар телим барыгызга бәйрәм белән. Республика чемпионатында төрле шәһәр һәм районнардан иң көчле спортчылар катнашты. Менә быел инде бу ярышка беренче тапкыр киләм быел. Һәм инде урыннарга өмет итәм. Команданы бер таркаткач җыюы бик авыр икәненә инандым. Алла бирсә, алдагы ярышларның барысына да катнашачакмын. Һәм инде без моңа кадәр катнашкан ярышларда гел алдынгы урыннарны алып килдек. Моңсында да урын өмет итәбез. Безнең командада 13 кеше бүген бөтен төр ярышта да катнашачакбыз, Алла бирсә. Мондый ярышларда катнашам, монда беренче тапкыр килдем. Ну, результатка мөмкин. Бик яратып катнашам бу ярышларда. Самарага да барып кайттым инде ярышка. Вот, шул. Анда положительный нәтиҗәләр, пояс алдым, Аллага шөкер. Җиңүләр белән. Әнием дә үзе спортсменка, шуның аяк изеннән барам. Мондай ярышлар Азнакай җирлегендә инде 3нче тапкыр уздырыла. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.